Попробуйте и третий, скажете. Второй. Мне второй понравился. Я твердый сыр. Больше всего мне вот этот понравился. Под номером 3, значит, да? Икенче номер астында. Монысы Европадагы сырга ошаган. Булды бит, да? Әйе, өченчесе. Субханалла. Монысы настоящий рак. Өченче номер Ә, астында. өченче номер. Ничек йомшакмы, катымы, беренчесенә караганда икенче. Миңа икенчесе күбрәк ошады. Ну, тегенде твердысы, каты сыр инде. Теге нигә те пармезан диләр, шунага ошап тора. Ну, бик тәме ошап бетмәй миңа. Икенче номер астындагысы ничегрәк? Монысы тоже каты, но монысы әйбәтрәк менә өченчегә караганда. Это под номером 3. Очень близко по консистенции вот эти два сыра. Третий и второй. И второй, да. Когда откусываешь, структура у него абсолютно одинаковая. Который больше Третий. понравился? Третий. Монысы ничегрәк? Нежный тәмле. Икенче номер астындагы ошамый. Второй. Пропорции соли вкусные. Просто очень. Третий. Ну вот это вкуснее. Получается Номер 3. номер 3. Тәме ничек соң? Тәме бик тәмле түгел. Сыр яратам, мин сыр алам. Бусы да ошамый. Обычный российский алам. Голландский. Голландский. Ә мон Кыстырамыз. болар арасында Ә менә болар чут миңа бер дә ошамый. Ошамады.